1994 жылны Аршада бірінші сәләт сменасы озды. Анда 7 районның 65 баласы қатнашты. 1995 жылны сәләт клубы барлыққа келді. 1997 жылны Билерде сәләт жиыны озды. Анда 120 сәлкіш еді. 2006 жылда сәләт жиынына Рүстәм абый Минниханов келді. 2012 жылда сәләт жиыны халық ара форум статусын алды. 2014 жылда президентimiz ярдәме белән биредә 5000 бала ял итте. 2015 жылда Сәмрух премиясы барлыкка килде. 2016 жылда безнең 8 тажлы сәхнәбезне күп профильле сәхнә алмаштырды. 2017 жылда безнең инде 2 форумыбызды бирде. 2018 жылдан хәзер 6 форумыбыза. 2020 елны искә алсак, сәләт җыены онлайн форматта узды. Анда 9000 катнашучы иде. 2022 ел биредә 212 палатка, 42 шатыр, 14000 катнашучы. Taşırыбыз дейдің қорлар, yoğaş бардың яна пақарлар қаплады. Күпме юллар өттім, аны таптап сенің ізлеріңні, тек мені тапмадым. Көңілімдегі қойнар хислерні салқын бураннардан сақладым. Бураннарда өтті язлар жетті, сенің аттың ақыры қайтмадың. Әлі де болса талғы-талғын жейлер сенен дә сәлем болып исәлер. Язғын ұрлар сенің қолың болып, шәшлерімнен менім сүйіп өтәлер. Көңілімдегі қойнар хислерні салқын бураннардан сақладым. Бураннарда өтті язлар жетті, сенің аттың ақыры қайтмадың. Yeah, ba-di-do-di-do-day. Көңілімдегі қойнар хислерні салқын бураннардан сақладым. Бураннарда өтті язлар жетті, сенің аттың ақыры қайтмадың. Ақылы менде көптен үміт үзді, көңілімге нәсіне қаман сағына. Сабый бала көбігі шана, ол үзіліп сүйгенін дәугі ярына. Көңілімдегі қойнар хислерні салқын бураннардан сақладым. Бураннарда өтті язлар жетті, сенің аттың ақыры қайтмадың. Yeah, ba-di-do-di-do-day. Қайтмадың, вам-ди-бәрім-ди-дәрім-дә, вам-ди-бәну. Қайтмадың. Сен қайтмадың. Әфәрин. Дина Жәлелетдинова. Әйдәгіз әлі тағын бір қат алқышлап алайық. Кімдер экраннар янында шылайық алқышлап алығыз. Әфәрин. Искиткіш болды. Мен Дина турында бірнеше факт айтайым әлі. Біріншіден ол Лайыш районы қызы. Бика Фест фестивалінің бірінші орын яулаған қыз. Қам шылайық, мұнда үшінші бик қызық факт. Дельфин шикілді тауышлар ішілі ала деп yazылған мұнда. Бұл шынап та шылай ма, Дина? Шылай. Сен жасай аласың мы қазір шылыны тауышларына? Вау. Бик сәләтлі сәлкіші біз, форумның сәлкіші Дина Жәлелетдинова. Рәхмәт сеңа, әфәрин, алқышлар.
Исәнмесез, исәнмесез. Менә без алкышлыйбыз үзебезне. Исәнмесез дуслар. Сәлам барчагызга да. Сәлкешләр, әйдәманнар, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, безнең яраткан тамашачылар. Жанлы сәләт 14-нче чыгарылыш. Без янәдән эфирда, туры эфирда барында сәламлибез. Минем исемем Ислам Вәлиев һәм мин бүген бу чыгарылышның алып баручысы. Безнең чыгарылыш ул ВКонтакте яки YouTube'та бара, сәләтнең сәхифәләрендә. Анда шундый мөмкинчелек бар, сез комментарий яза аласыз һәм лайклар куя аласыз. Шуңа күрә нинди булса сорауларыгыз, хисләрегез булса, без сездән сорыйбыз, сез комментарийларны күбрәк языгыз. Вакыт булса, мин шулай монда эфирне карыйм телефоннан да, комментарийларны күрәм һәм укырмын комментарийларны. Шуңа күрә языгыз, актив булыгыз, безнең белән булыгыз. Без инде башлыйбыз безнең әлдә биләрдә 6-нчы форум, сәләтнең 6-нчы форум, соңгы форумы, лидерлык биләр форумы уза. Шундый яңалыклаучы смена, ул да булса Россия мәктәп укучылары хәрәкәте белән берлектә оештырыла һәм форум территориясендә илнең 14 төбәгеннән 1000-нән артык активист бала ял итә. Һәм сәлкешләрне төрле өлкәләргә белгечләр, остаханәләр уздыра, мәсәлән, СММ-нан алып актерлык осталыгына кадәр остаханәләр үтә. Монда безнең бик шәп. Шулай ук сез сәләтнең телеграм каналына языла аласыз. Анда мәгълүмат тагын күбрәк язылыгыз һәм безнең белән бергә булыгыз. Һәм инде без башлап җибәрәбез безнең чыгарылышны һәм безнең беренче сәхифә, ул да булса махсус кунак. Башлыйбыз. Дуслар, безнең махсус кунак сәхифәсе һәм биредә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Тимур абый Сөләйманов. Тимур абый, сәлам. Мин бик шат сине күрергә. Мин дә Ислам. Биредә, биләрдә. Һәм беләсеңме, Тимур абый, һәр көн саен мин сәхнәдә басып торам, миндер кичке чара алып барам. Беренче сорау һәр бер генә. Кәйфләр ничек? Кәйфләр шәп, хәзер биләрдә икеләтә шәп. Аллага шөкер. Менә син биләргә кайтасың инде күп тапкыр, менә быелны нинди хисләр тоясың менә биләрдә әлегә? Биләргә кайттык 97-дә. Шуннан киткәне юк. Әлбәттә, хәзер яңа эштә вакыт алай күп түгел. Гел биләргә кайтып йөреп булмый, ләкин менә кайтканда ләззәт алабыз. Бу юлы гаиләм белән кайттым. 2 көн Шимбә якшәмбе монда булабыз. Рәхәт, биләр үсә, сәлкешләр белән бергә, сәлкешләрнең яңа буыннар килә сәләткә. Шуңа күрә менә рәхәтләнеп балаларны таныштырабыз биләр белән һәм биләрдән көч, куәт алабыз. Аллага шөкер. Мин бик шат сине күрергә, синең гаиләне, чыннан да искиткеч. Һәм инде Тимур абый, беренче сорау шундый булачак. Без бит инде лидерлык биләр форумында, шуңа күрә синеңчә, синең фикереңчә әйт әле сәлкешләргә, безгә кем ул лидер һәм нинди сыйфатларга ия булырга тиеш лидер? Синең фикереңчә. Син ул лидер, минемчә. Ислам абый лидер сәлкешләр. Үз юнәлештә гел алга таба барган, максатчан, җаваплы кеше, үз артыннан башка кешеләрне алып барырлык кеше, төрлечә, кемдер сүз белән, кемдер эше белән, ләкин менә янында булган кешеләрне алга таба әйдәп баручы кеше. Лидер ул әйдәман, үзе дә гел белемгә омтыла торган кеше һәм башкаларны да үз артыннан алып бара торган. Сыйфатларга килгәндә, җаваплылык иң беренчедән минемчә. Һәм икенчедән ул гел кызыксына торган кеше булырга тиеш. Чөнки менә кызыксына торган кеше генә ул үзе дә кызыклы була һәм ничектер гел үсештә була ала. Килешәм.
Килешәм синең белән. Менә син, мәсәлән, кичкенә булган вакытта яки янда яшь үсмер булган вакытта синең өчен үрнәк булган лидерлар, теге кумирлар түгел, лидерлар бар идеме? Бармы ул хәзер мәсәлән? Бик күп, бик күп. Мин үзем сәләттә 98-нче елда Чистайда, Раушанда, ничә, 11 яшьтә килеп, менә сәркеш булдым. Менә шулай миңа бәхет елмайды. Һәм әлбәттә минем янымда кемдер математикадан, кемдер татар теленнән, башка фәннәрдән беренче, икенче, өченче урыннарны яулап сәләткә килгән сәлкеш булды. Һәм һәрберсеннән нәрсәдер кызыклы өйрәнерлек бик күп аларның сыйфатлары булды. Минемчә, менә чын лидер ул һәр нәрсәдән үзе өчен кызыклы тәҗрибә туплый алган кеше. Әлбәттә, мин бәхетле, чөнки минем янымда бик күп, бик акыллы устазлар. Менә эшкә килгәндә дә, менә хәзер минем устазым әлбәттә Татарстан Республикасы президенты, минем җитәкчем, һәм бик күп әйберләргә өйрәнәм, һәм шундый мөмкинчелек бар. Гомумән, сәләттә аеруча ул әлбәттә Әдип Әлмир. Әдип Әлмир монда сәламнәр дип яза безгә, уңышлар телим дип яза. Җавдат абый, исәнмесез? Сезгә сәлам. Шуңа күрә Әдип Әлмир, сәркешләр, алар да минем өчен минем укытучыларым. Чөнки алар белән очрашканда, аралашканда бик күп әйбер үзем өчен туплыйм. Килешәм, сәркешләр кичкенә балалар, аңа 4 яшь булсынмы, 3 яшь булсын балага, син һәрвакыт өйрәнәсең балалардан. Шунда шулай. Рәхмәт. Менә Тимур абый, син әйттең, анда 97нче елдан син сәләттә. Менә монда егетләр эфир башлар алдыннан бер фото таптылар. Мөмкин булса ярыймы аны күрсәтергә? Мин сиңа да аны күрсәтәм. Син миннән сорыйсыңмы? Әйе. Башта миңа күрсәтмәй әйтермен, ярыймы, юкмы дип. Ярыймы, юкмы, безгә күрсәтергә. Әйе, анда әлбәттә, анда 97нче ел түгел, ләкин бу элеккеге фото, менә беренче сорау сиңа, син хәтерисең микән? Менә бу нинди ел? Менә син үз-үзеңә карыйсың, менә бу прическаң, бу бәлки футболка, һәм кайда бу? Бармы идеялар? Бу бит сәләтнең Йылдызлыда, әлбәттә, бу Йылдызлы 6нчы корпусында, хәтта мин. Әйе. Менә кайсы ел микән? Бу 2011 минемчә. 11. Юкмы? 2009. Юк, тагын. 8. Юк. 6. Хәтта 6. Хәтта 6, әйе, бу 6нчы ел. Дөрес. 2010да мин студентлар лигасында инде эшли башладым. Әйе, син ялгышмасам, быел монда бу сәләт Раушан алган әлбәттә 2006 елда Йылдызлы Айдаман идең. Һәм егетләр әйтә, менә монда син бер кеше белән басып торасың, һәм ул кеше хәзер форумда. Ул кеше форумда. 2006. Менә ничек уйлыйсың? Сәләт Раушан. Мин анда кем булып килдем? Син анда Айдаман. Син анда Айдаман 2006да. Анда сәлкешләрнең бик күп сәләтле сәлкешләр бар иде шул елны. Әлбәттә. Әлдә сәләттә. Әлдә монда. Шуларның берсе Ислам, ялгышмасам. Миндә анда бар идем, әйе. Аннары 2006да Туран сәлкешләрдән катнашкан иде. Син хәтерисең ул җырны? Просто хит иде бит. Красивая такая. Бу бит не могу. Аны бит һәрбер сәлкеш. Аннары без бергә кем белән? Аннары сәлкешләрдән Айгөл Габдрахманова. Нәкъ шулай, ул да 6нчы елда иде. Бар иде. Аннарсын шундый подкаст, ул монда юк, Надир абый Куран шулай 6нчы елда иде, әйе. Ләкин ул әле биредә формада түгел. Бик күп, бик көчле ел иде һәм сәлкешләрнең күбесе әлдә сәләт белән. Аннары Әйдәманнардан Гүзәл Усманова, бәлки ул өлкән Әйдәман шул елны инде. Ялгышмасам, өлкән Әйдәман иде. Берәр җавап бирсәң, ярым безгә подкастка. Анда малаймы, кызмы? Илдар, малаймы, кызмы? Менә бу ниндер малай гавайский рубашка кигән, ниндер бер. Бу исламдыр. Әйдәгез, дөрес җавапны күрсәтик. Әйе, бу чыннан да мин, белмим, хәтерлисеңме син, юк. Бу фотоны
Мин менә хәтерлим, соңгы көн иде бу. Без инде автобуслар килде. Мин әйдәле истәлеккә Тимур абый. Мин бит беренче тапкыр сәләттә булдым. Шуңа күрә теге истәлеккә бер фото ясадым. Ләкин кайткач мин хәтерлим, сразу Аршанга путевканы әти-әнидән алдырттым сразу. Һәм соңгы сорау. Быелда Аршан була. Быелда Быелда Аршан була. Аршанга килегез. Аршан быел була Кырымда сәләтнең яңа базасында безгә президент бик әйбәт Татарстан яшьләренә яңа искитмәле база төзеп биргән һәм әйдәгез менә сәләткә аны биреп, сәләт акыллы белемгә омтылган яшьләрне анда җыеп, алар өчен күңелле ял үткәрсен дип безгә шундый бурыч. Алла Шуңа бирсә, күрә килегез, катнашыгыз Аршанда. Көтәбез сезне Кырымда, монда бит Динә теге дельфин тавышларын чыгарды. Диңгез турында Динә, Фәрин бик шәп. Һәм инде Тимур абый, соңгы сорау менә без фотога төшкән вакыттан да синең кулыңда нәрсәдер иде. Ничек уйлыйсың? Менә вариантлар юк шул. Беренче Футбол тубы бәлки. футбол тубы. А син күбрәк нинди спорт уйны яратасың? Менә туп белән. Футбол нәрсә бар тагын? Баскетбол, миңа бөтенесе дә ошый, ләкин әгәр дә берне генә сайларга дисәң, футбол тубын сайлар идем. Ну, әйдә карый. Карыйбыз дөрес җавапны. Футбол түгел шул, баскетбол. Анда бит хәтта теге елларда теге бик яхшы баскетбол уйный торган мәйданчыкта булмагандыр. Анда кымда уйнагандырбыз без. Ләкин баскетбол уйнадык. Ну, төсе бик туры килә футболкага. Туры килә, шуңа күрә. Ярый, Тимур абый, безнең кызганыч, мин рәхәтләнеп синең белән сөйләшер идем, вакыт чикле. Әйдә, ашханәдә сөйләшербез. Сөйләшербез хәзер эфирдан соң. Сөйләштек. Ахырда барлык сәл кешеләргә бәлкем ниндидер киңәш, шундый йомгаклау сүзләре һәм инде Уңышлар, мин сезне котлыйм. Сез сәләттә, сәләт сездә булсын, бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Бик зур рәхмәт, Тимур абый Сөләйманов бүген биредә безнең белән Рәхмәт. җанлы сәләт. Алкышлар. Рәхмәт, Тимур абый. Дуслар, без инде дәвам итәбез. Безнең чыгарылышны исегезгә төшерәм. Бу безнең җанлы сәләт 14нче чыгарылыш. Һәм инде партнерлар турында да берничә сүз әйтеп китәм. Рәхмәт безнең җанлы сәләт эфирларының партнерларына. Аның белән таныштырып китәм сезне. Ул да булса Яшьләр дипломатия академиясе, Россия мәктәп укучылары хәрәкәте, Бөтен Россия иҗтимагый дәүләт балалар яшь үсмерләр оешмасы, Созвездие йолдызлык ачык республика күләм телевизион яшьләр фестивале, Татар радиосы милли радиостанциясе, ТАТ телеком операторы, югары мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүмати системалар мәктәбе, программистлар мәктәбе, Мәскәү политехника университеты һәм алып баручылар өчен махсус кием тәкъдим иткән менә Сәләт Сторга һәрвакыт рәхмәт шундый искиткеч кием өчен. Һәм инде берничә сүз менә бу форум турында, монда да бар яңалыклар. Дуслар, менә күрсәтәм, менә бу әйбер минем телефонда, беләсезме ничек атала ул? Бу безнең PopSocket. PopSocket дип атала. Рәхмәт Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенә, алар менә бүлештеләр һәрбер сәлкеш белән, менә шундый раздатка. Ул да булса PopSocket бик уңайлы телефонны, менә шулай сезнең комментарийларны укып утырасың. Дуслар, әйдәгез күбрәк языгыз комментарийларны. Минем хәзер менә YouTube ачык, мин көтәм, языгыз, барысын да укырмын. Җәүдәт абый безгә сәлам җибәрде, без дә аңа зур кайнар сәлам җиткерәбез. Һәм шулай ук бу форумда беренче тапкыр Агыйдел аланы катнаша, аларга да афәрин, рәхмәт. Һәм Сәләт бакчасында кабак үсә башлаган. Менә шундый яңалык без аны сезгә күрсәтәбез. Менә кабак үсә башлаган, ә кабачок инде бөтенләй зур булып килә. Менә сез аны хәзер экранда күрә аласыз. Афәрин. Дуслар, без дәвам итәбез. Хәзер безнең тагын бер сәхифә булачак. Һәм инде мин сүзне тапшырам минем коллегага Гөлназ абага, һәм сәхифәнең исеме белмәсәң сөйлим. Әйдәгез, карыйк. Лидер булырга авыр инде. Син һәрвакыт игътибар изәгәндә, барысы сине күзәтә, синең эшләреңне, сүзләреңне карап тора. Әгәр дә сезнең дә лидер буласыгыз кирәк икән, димәк сезгә биләрдә булырга кирәк. Чөнки монда лидерлык биләр форумы уза.
Сәләтнең йомгаклаучы сменасы Россия мәктәп укучылары хәрәкәте белән берлектә оештырыла. Форум территориясендә илнең 12 төбәгеннән меңнән артык активист бала ял итә. Катнашучылар Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе төбәкләре, Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең база мәктәпләре үз дәресе лидерлары, иң актив балалар. Монда кызыклы лекция бара. Камашаламык без аларга, камашаламык. Кем ул лидер? Кем ул лидер? Кем ул лидер? Минем өчен бу сүз әйдәман сүзенә синоним булып тора. Чөнки үз артыннан әйдәман сүзгә килеп чыккан, әйдәп баручы лидер ук шулай үз артыннан кешеләрне әйдәп баручы кеше. Җаваплы кеше. Әйдәп баручы. Уңган кеше. Минем бейджи булса, мин дә шулай әйтәр идем. Нишләп мин дә мәктәптә укыганда шундый дәресләр юк иде икән, миңа калса, мин һәрбер дәрестә ахырына тиклем рәхәтләнеп утырган булыр идем. Монда бик кызыклы спикерлар чыгыш ясыйлар. Алар Казаннан, алар Мәскәүдән, төрле Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кешеләр. Алар үзләренең һөнәрләрендә чын профессионаллар, остазлар. Укудан тыш минем спорт бренди. Менә әле кичә генә ЧГКда беренче урын яуладык. Менә күргәнегезчә дәрестән тыш шахмат уйнап торабыз. Дусларыбыз белән шуңа күрә дәресләрдән тыш безнең программатыгыз. Монда төрле кешегә төрле фикерләре белән, төрле шөгыльләре белән монда килергә ярый. Чөнки монда үзенә кызык булган әйберне табып була. Сәркешләрне төрле өлкәдәге белгечләрдән остаханәләр көтә. Монда СММнан алып, актерлык осталыгына кадәр өйрәнергә мөмкин. Әмма уктыргыч укыту программалары балаларга һөнәри юнәлешләрен сайлауда гына түгел, тормыш максатларын формалаштыруда да ярдәм итәргә тиеш. Вакыт комсыман акты да бетте. Хәзер инде сезне алып барышыга тапшырам. Рәхмәт, Гөлназ апа, сиңа, дуслар, без дәвам итәбез һәм киләсе сәхифә сәләтле кунак. Бүгенге сәләтле кунак Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең Татарстан Республикасының рәисе Динар абый Сафин. Динар абый, сәлам. Сәлам. Кәйфләр? Әлбәттә шәп, рәхмәт бик зур. Әлбәттә шәп, бик зур рәхмәт сиңа, большое спасибо. РДШ, широкая душа, мы уже сколько лет вместе? Это наш 5-й юбилейный форум. Юбилейный форум. Я очень рад. Я, по-моему, кстати, все 5 форумов, если не ошибаюсь, был именно вместе с РДШ. И очень приятно всегда вместе с вами быть здесь. Спасибо. На самом деле мы тоже очень рады. И мы на протяжении всего года наблюдаем за всеми форумами и мечтаем, чтобы именно Исламабад был у нас на вечерних мероприятиях. Очень приятно, спасибо. Спасибо. Я очень рад, что мы не только на вечерних мероприятиях, а здесь еще на этом уютном диване. Кстати, располагайся, как тебе удобно. Нормально. Да, все, супер. Динар, ну, 5 лет, да, довольно давно уже вместе. Расскажи, пожалуйста, вот в этом году какие изменения, как вы выросли, что изменилось? За 5 лет, на самом деле, много что произошло. Но в этом году у нас окружной форум, лидершип Беляр форум, где к нам приехало 13 регионов, но мы, конечно, 14, и на территории Республики Татарстан, да, мы проводим совместно с полномочным представителем аппарата президента Российской Федерации, с российским движением школьников Центральным офисом, лидершип Беляр форум. Да, супер, это супер. Кстати, спасибо вам за вот, поп-сокеты. Да. Если хочешь больше подарков, нужно подписываться на наш телеграм-канал, участвовать в наших конкурсах, викторинах. И если можно, я покажу подарки. Да, кстати, я видел, когда ты заходил, да, ты зашел не просто вот так вот зашел, а что-то было в руках. Можно выиграть и получить больше, на самом деле, давай покажем, да, сейчас вот тебе как раз передадут. Расскажи пару слов. Ну, несмотря на то, что мы находимся в поле, 30 градусов, очень это тепло. Еще, кстати, мало кто понимает, когда смотрит эфиры, да, вот мы вроде в студии красиво, но мы, друзья, напоминаем, мы в поле. Мы в поле. За этим шатром здесь поле очень и жара. Тепло, я бы сказал, потому что мы носим такие классные кепки. Нас спасают. Да, их тоже можно выиграть у нас в телеграм-канале. Это днем, но вечером, конечно же, нужно надевать толстовки, да, тоже. С другой стороны, да, принт. Да. Ага, вот. Толстовки российского движения школьников. Это лимитированная коллекция. Мы написали гимн на всю Россию и решили выпустить такую
коллекцию толстовочек. Это навсегда. Да, РДШ это навсегда. Вечерами у нас бывает прохладно, Ну, конечно, поэтому мы, нужно. да, в поле. Вдохновились, скажем так, Чем? тем, что у нас активист российского движения школьников написал песню. И эта песня станет гимном российского движения школьников, новым гимном. Когда мы ее услышим? Это сюрприз. Пока сюрприз. Да. Всё, я понял. Все. Многие могут услышать здесь, который находится на форуме. Премьера состоится здесь, на Так, поле, так. но его услышат только те, кто находится на нашем форуме. Эксклюзив. Да. Поэтому надо приезжать на форум. Всегда. Приезжайте в Совершенно Саляткай. верно. На самом деле здесь очень классно, и я думаю, что вы не пожалеете. Для тех, кто находится по ту сторону экрана, я знаю, что многие подавали заявки, но думаю, Алла Берса, в следующем году у вас получится возможность, именно вы окажетесь здесь. Әйе, әйе. Вот. Барыңызда күтәбез, достар, всех ждем. Да, и Ильнур написал песню, Так. эту песню мы завтра презентуем, недели через 2 на всю Россию презентуем. Но раз я заговорил о каких-то еще дополнительных подарках, Так. угадай, так, пожалуйста, чёрное. а что здесь? Что в черном ящике, да? Ты меня хочешь спросить? такая как небольшая мотивика? коробочка. Так, что что же здесь? там может быть? Я вот люблю музыку и слушать. Я бы сказал, что это портативная колонка. Возможно. А давай еще посмотрим, какие комментарии пишут в нашем А вот канале. давайте, напишите, пожалуйста, вот в Ютубе, как вы думаете, что в черной коробке? Нәрсе да? Я не уверен, что прям очень оперативно будут приходить комментарии. Пока пишут салям, дуслар, салям, джанлы салят. Вот. Но тем не менее. Может быть, там салям, джанлы салят? Юринде. Ну что там? Это небольшая Не колонка. колонка, да? Это колонка, ты был прав. Ей! Это колонка в ритме РДШ, и эту колонку я хочу подарить тебе, Исламабай, потому что я знаю, что Серьезно? ты тоже занимаешься музыкой, но не всегда есть такая возможность слушать свое творчество в поле. Да, Да. поэтому булкочкина буляк сима. Бигзур Ахмед, спасибо. Давайте поаплодируем еще раз Динару. Это, блин, так приятно. Спасибо большое, Бигзур Ахмед. Без меня алкуябас уберем, потому что дети должны будут выиграть Это можно выиграть в где? телеграм-канале и РЦ. в группе ВКонтакте Российского движения школьников Республики Татарстан. Хорошо, Динара, и вот еще один вопрос я хотел спросить. 14 регионов вместе с Татарстаном, да? Есть какая-то вот на сейчас обратка? Мы уже третий день. Вот понятно, Татарстан, наверное, знаешь, что такое салят и что такое РДШ, но именно те, кто приехали, как им? Конечно, есть. Я вот пока шел сюда на площадку, да, для съемок, дети прибегают, а можно с вами сфоткаться? Ну, я уж по привычке, а сыз Паян? Звезда. А мы из Перми. Я говорю, а вы меня поняли, что я сказал? Альбетта, без бит манда иренебес. Ну, то есть мне уже приятно, да, наблюдать за тем, что наши регионы, да, наш Приволжский федеральный округ, ребята, которые приехали сюда, непосредственно изучают татарский язык. А мы с командой начали уже составлять словарик диалектизмов, да, потому что в каждом регионе есть какие-то свои слова. Кстати, да. Вот, например, есть слово локон. Как ты думаешь, что это такое? Локон? Да. Локон волос? В смысле, Ну вот или- сразу ассоциация, что это локон волос. Ну, На самом деле это расческа, представляешь? И ну что-то с волосами все, что-то да, рядом. башкиры называют, что это расческа. Означает торак, понимаешь? Торак, Поэтому обмениваться Обмен опытом, происходит, да, это- И, безусловно, приятно, что на такой площадке у нас есть возможность обменяться опытом, друг другу рассказать и показать что-то. Ну и, конечно же, ребята рассказывают про экспертов, которые приехали сюда. У нас есть федеральные эксперты, это представители центрального офиса, это представители Останкина, Рутюб, эксперты по экологии, по лидерству. Да, обязательно про лидерство. И мы решили, что лидерство это будет разностороннее направление, может быть лидером и в экологии, в медиа, в творчестве, верно, в спорте согласен. и многое другое. Супер, супер, Динара. Я вот все, что могу пожелать, чтобы на следующий год не 14 регионов было, да, чтобы это как-то росло, и вот эти коллаборации какие-то, да, и синергия, которая происходит, она продолжалась. Я бы добавил, вот, несмотря на то, что форум называется окружной, так. в детский оргкомитет приехали ребята из Калининградской области. Вау. Да, у нас очень Настолько такая издалека, классная да? вещь, что мы практикуем обмен опытом, и в этот раз Калининградская область изъявила желание приехать к нам, мы вместе с ними делаем этот форум, и я думаю, что Алла Берса у нас будет больше ребят, которые приедут сюда. Да, спасибо тем, кто приехал из Калининграда, издалека, из других регионов. Бигзур Ахмед, сізге келгенігіз үшін Бигзур Ахмед. Динар Абаев, в конце мы бы хотели попросить тебя что-то пожелать всем участникам форума, но это будет в формате небольшой игры. У нас на экране будут появляться определенные слова, а ты должен хоп и вклинить это слово, которое появилось в свое пожелание. Это будет импровизация, слова будут абсолютно разные.
Ярар, Давай, давайте попробуем. ты прям начинай, а слова будут появляться, и ты постарайся сразу их использовать. Айдагиз, дуслар, вашлых. Я желаю всем, кто находится на этом форуме, и те, кто приедут на этот форум, Куяш, больше солнца, потому что нам его не хватает в 30-градусную жару. Маловато, да. Да, маловато, чтобы мы могли загорать. Непосредственно загорело уехали в Кукмара, чтобы могли получить оттуда много сувениров, да. Будем готовить там афлисун, и чтобы мы были все загорелые, как афлисун, апельсины. Супер. Но не забываем, что через некоторое время все могут попасть в Самрух. Я обязательно посмотрю и проверю, попали ли все в Самрух. Алсуа Паганеева вас всех выложит в социальные сети, да, и отметит Она уже всех. вот снимает, видишь? Да, Алсуапа Салям. Я попал в ее инстаграм, да. Подписывайтесь на Алсуапа. Электргеш. Играйте, да, прищепочка. Чтобы сушить. Возможно, можно в разных целях В 30-градусную жару, где нужно еще больше солнца, мы будем сушить благодаря... Не забудьте с собой взять прищепки, чтобы сушить вещи. Эх, молодец, Динара Бейде. И обязательно смотрите Жанла Салят на площадках ВКонтакте, YouTube. Пишите комментарии, ставьте лайки, ну и приезжайте в Салят. Ура, приезжайте в Салят, Салят, РДШ, вместе, ура, Бигзу Рахмат Синга. Динар Абый Сафин был сегодня вместе с нами, Бигзу Рахмат Синга, Динар Абый, бүгінгі сәләтлі қонақ, Россия мәктәп оқушылары хәрәкәтінің Татарстан Республикасы рәисе. Дуслар, дәвам итәбез, хәзер безнең тагын бер сәхифә булачак, ул да булса, сәләтле сәлам сәхифәсе, әйдәгез карап китик әле. Медицина хезмәткәрләренә сәлам! Ашарга яратучыларга сәлам! 6-нчы форумга килә алмаучыларга сәлам! Рубин командасына сәлам! Крымдагы сәләткә Сәлам! Шәүдәт абыйга сәлам! Урып җыю эшендәге комбайнерларга сәлам! Сәләт дусларыбызга! Зур сәлам! Пляжда ял итүчеләргә сәлам! Сәләтле сәлам сәхифәсен карап киттек сезнең белән бергә. Менә шулай итеп сәлкешәр айдаманнар барчагызга да сәлам җиткерделәр. Һәм инде кызганыч безнең чыгарылыш әкренләп ахырына якыная, ләкин моңсуланырга вакыт түгел, чөнки без сезнең белән күрешербез иртәгә шулай җанлы сәләт чыгарылышы булачак 17-дә 30-да карагыз безне YouTube'та яки ВКонтактеда. Һәм шулай Telegram каналга язылыгыз, Сәләт Telegram каналына. Без анда барлык мәгълүматны күрә, ишетә, карый аласыз. Һәм безнең ахырда булачак сәхифә, ул да булса иҗади кунак. Без ул сәхифә белән башладык безнең чыгарылышны һәм шулай бетерәбез. Һәм безнең бүген биредә Камила Гарипова, безнең иҗади кунагыбыз. Берничә факт әйтеп китәм Камила турында. Ул инде күптәннән музыка белән шөгыльләнә. Музыка мәктәбен бары тик менә экраннарда. Камила, сәлам. Музыка мәктәбен 5ләр белән генә тәмамлаган һәм халыкара бәйгеләр лауреаты һәм Гран-при иясе. Әйдәгез әле тыңлап карыйк. Иҗади кунак Камила Гарипова. Never know how much I love you. Never know how much I care. When they put their arms around me, I get a feeling that's so hard to bear. You give me fear. When you kiss me, fever, then you hold me tight. I've been dying, hey, in the morning, fever through the night.
the same. I let up when you come alive. You know I'm gonna treat you so you give me fever. When you kiss me, fever, yeah, I'm in your fever. I'm a fire, fever, yeah, born for soon. Fever, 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 oh, fever. Never know how much I love you. Never know how much I care. When they put their arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, a fever, then you're